шым булганы бер. Шым булган хәл Башкортстан якларында инде концертына чыкканнан соң, шушы әйберләрне сөйләгәннән соң бер олы гына яшьтәге апаең монда да булган бер хәл сөйләде. Керә әбиең врач янына. Врач тиңгә карый да исемен дә, фамилиясын да сорамый, кай җирегез авырта дип әйтми. Прямо карый да күзенә әбинең булып тора башлый. Әбиең дә югалып калмаган. Әбиең дә югалып калмаган, айтып караганда, "Улым, нәрсә кулың кычытам әллә?" Әле бетмәде. "Нәрсә улым кулың кычытам әллә? Менә булай итеп кашы сине улым, менә булай итеп кашы" дип әйтте әбиең. Әйдә шушыны юмор хистәбиләребезгә бер кул шавып җибәрик әле. Менә бит, монда инде безнең әбиләребез дә күп. Молодец! Менә бит, шәп әйттерем. Гомере буе район больницасында өлкән хирург булып эшләүче Гали Галиевка көннәрдән бер көн инде глав врач чакырып ала да, Гали Галиев ди, сез безнең инде больницабызда гомерегез буе өлкән хирург булып эшләдегез, менә сезгә зур иттереп премия, менә сезгә зарплатагыз, менә сезгә санаторийга путевка дип инде Гали Галиевны озаталар санаторийга ял итәргә 20 көнгә. Һәм инде район больницасында калдыралар шушы хирург урынында яшь практикант егетне. Ну, җәмәгать үзегез беләсез инде район больницасында яшь практикант врач егет кем инде ул? Әлбәттә инде ул да булса глав врачның малайын. Глав врач малайын утыртып куя, улым ди караны, 20 көн сабыр иттереп кенә утырып тор, Гали Галич кайтканчы. Ишетсен колагын, бернинди пациентны, бернинди авыруны кабул итмә. Теге малайны байтып калам, все нормально, чыгып китәм. Ну, теге малай инде яшьрәк бит. Бәлки белемен тикшерәсе калгандыр, бәлки инде теге башына проблема эзләгәндер, бәлки арт ягына бу кеше мазар күрмәгәндә генә 3 авыруны кабул итә. Һәм инде рус әйтмеше, как снег на голову, 10 көннән соң санатория киткән Гали Галиш кайтып төшә. Күзләре кайган яшь врач карый да Гали Галиш дип әйтә ди. Сез бит әле 20 көнгә дип чыгып киткән идегез. Нишләп болай иртә кайттыгыз? Шамадым әле санаторияда. Ну, Гали Галиш инде ул паткана гәүдәле, дәү хирург бит инде курсагын кашып болай әйттем. Юк, анакә шамады. Санаторияда постоянно кесәдән чыгып тора икән. Ә монда үзебезнең район больницасында постоянно кирип тора. Син әни шикәлләр сөйләп җибәр. Теге яшь егет сөйләп китә. Гали Галиев, сез югында мин 3 авыруны кабул иттем. Кит инде, давай, ничегрәк булды? Иң беренче авыру килеп керде, култык таягына таяган, аягын сындырган. Ну, син инде мин утыртып куйдым, тыңлап карадым, лечение бердем. Нәрсә бердең дип әйтә ди? Дару бердем. Нинди дару бердем? Мин аңа дип әйтә ди, ич җибәрә торган дару бердем. Ну, шуннан 5 таблетка җибәргәне, таякларын ташлады, сразу аякланда чыкта йөгерде дип әйтте ди. Икенчесе килеп кергән, күзен дә ача алмый. Күзен дә ача алмый, шуп кергән башында күзенә. Ну, син инде мин утыртып куйдым, тыңлап карадым, лечение бердем. Нәрсә бердең? Дару бердем. Нинди дару бердең? Ич җибәрә торган дару бердем. Ну, шуннан 8 таблетка җибәргәне, күзе белән хәтле булды дип әйтте ди. Чута кайып чыккан. Өченчесе ничек? Өченчесе килеп кергән, бик каты ютәлли. Йөткерә. Ну, син инде утыртып куйдым, тыңлап карадым, лечение бердем. Нәрсә бердең? Дару бердем. Нинди дару бердең? Мин аңа дип әйтте ди, ич җибәрә торган дару бердем. Ну, шуннан әнә бит пишмакта йөткергә куркып тора дип әйтте ди. Менә җәмәгать уйлап карасаң, инде шәхсән үзенең танышларым бар, врач булып эшләүче, бигрәк тә яшьләр арасында. Алар бүгенге көндә, бүгенге тормышта сиңа шундый иттереп рецепт язып биргән мужиклар. Анда эшең генә түгел, бөтен эчке организмын агып чыгарган мужит. Менә шулай иттереп инде мотор тормышта яшәп яткан бер парга көннәрдән бер көнне килеп чыга бер кайгылы хәбәр. Кисәк кенә хатын-кыз ширләп китә. Хатын-кыз ширләп китә дә инде йөгерәләр, бабайлар янына, биләр янына, бер врач янына барганнан соң, врач тикшереп карый да, ханым дип әйтә ди, бер дә борчылмагыз, сезнең әллә нинди серьезный авыртуыгыз юк. Сезнең просто инде тормыш авырлыклары җилкәгезгә баскан, шуңа күрә сезгә барып бер диңгез яр буенда ял итеп кайтырга кирәк. Кош тоткандай теге хатын инде чыгып кайта өенә, мужигына сөйләп бирә, мужик кеше инде җайлап карап тора, артмаган кашый да. Ну, ширле хатын белән торасы да бар бит әле. Торасы да килми. Бүтән булган акчаларны туплап, озаталар хатынны Кара диңгез яр буена ял итәргә. Поездга утырып чыгып китә, теге хатын нормально поезд килеп туктый, ишекләр ачыла, тегендә инде сап сары пляж, Кара диңгез, берсеннән берсе батыр, берсеннән берсе бай мотор егетләр, плавкилар белән накачанды шундый. Теге хатын бер атнаны рәхәтләндереп үзе генә ял итә. Икенче атнаны танышып китәләр, бер әрмән мужиге белән, аның белән рәхәтләндереп типтереп ял итәләр. Һәм инде кайтып китәр көнне, хатын килә дә тегенең янәшәсенә, "Карале моторым" дип әйтә ди. Минем өйдә, конечно, мужик та бар. Ну, синең шикелле бай да, синең шикелле чибәр дә түгел. Тормышым була калса, синең белән тагын бер очрашыр идем дә, рәхәтләндереп шушы Кара диңгез яр буенда ял итәр идек. Теге мужик карап тора да, бер дә борчылма. Мужигың янына кайт, мин сине үзем эзләп табармын. Теге хатын кайтып китә мужик янәшәсенә, тагын кара көннәр, гади көннәр башлана. 1 ай үтә, 2 ай үтә, 3 ай үткәннән соң Кара диңгез яр буеннан моның кадәрле телеграмма килеп төшә. Тегендә язылган ди зур хәрефләр белән. Тиз генә Кара диңгез яр буена килеп җит, двоюродный абыең асылны бүлде. Күмәргә.
Мужикның күзләре акая, ничегенде дип әйтәди. Ничегенде Кара диңгез яр буенда абыең бар иде. Туйга да кайтканнары юк, кунакка да кайтканнары юк. Нинди хәлсен бу? Ну инде аңлата башлый хатыны. Юк инде ерак ара булгандыр, акчалары булмагандыр кайтырга. Без бит инде татар халкы барып җирләп кайтырга кирәк. Шулай иттереп инде мужик барыбер да шамый утыртып чыгарып җибәрә. Хатыны янәшәсенә әнисен. Күз алдыгызга китерегез, поезд кузгала кабаттан Кара диңгез яр буена. Кузгалалар поездда инде безнең хатын белән, килен белән дип әйтсәк тә җайлырак булар. Килен белән биямайт. Халыкта шулай бит, биямайт мотор яңгыр шулай бит. Барганда теге килен кеше инде шалтырады. Каралы моторым. Минем мужик нәрсәдер сизенде, мин әни белән киләм, әзер булып тор. Поезд кабаттан Кара диңгез яр буена килеп тукты, ишекләр ачыла. Тегендә ике джип тора ди. Берсенә утыртылар да алып китәләр, киленне, икенчесенә утыртылар да алып китәләр әбиеңне. Әби белән килен шулай иттереп атның көнгә юкка чыга. Кире кайтыр көн җитә, иң беренче поездга килеп керә әбиең. Әбигә 85 яшь. Настроение во. Чай, кофе, мороженое заказать итә. Һәр 10-15 минуттан соң инде безнең җылый-җылый шешенеп беткән килен кеше килеп керә. Килеп керә да җылый башлый. Аниматорым гафу ит, аниматорым гафу ит, аниматорым гафу ит. Әгәр дә инде булай булганын белә калсам, килмәгәндә булыр, мужикка нәрсә дип әйтербез соң? Мужикка нәрсә дип әйтербез соң? Шул вакытта бин карап тора да килен. Син мужигыңа теләсә сәйб әйт. Но мин Аллаһ Тәгалә буйрса 40-на да, елына да киләм әле дип әйтте ди. Менә мин әйтәм җәмәгать, үзебезнең бер көнлек әкияти фаны дөньябызда, әйдәгез әле бер-беребезне яратып, шушындый тазалыкта, саулыкта, рәвешләр юмор театры белән дус булып, елмаеп яшәргә ясат. Зур рәхмәт кызым!